Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесе татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибрахимова. Бу минутларда Татарстан министрлар кабинетында республиканың финанс министрлыгы, федераль салым хезмәтенең һәм федераль казначылыкның Татарстан буенча идарәләре коллегияләренең уртак утырышы бара. Анда Татарстан бюджетының быелгы үтәлеше һәм әлеге хезмәтләрнең киләсе елга булган бурычлары карала. Россия финанс министры Антон Силуанов катнашындагы коллегияне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов алып бара. Быел инде мин әйтергә телим уңайлы тәмамланыр дип, чөнки без инде һәр вакытта чагыштырабыз үткән ел белән. Үткән ел безнең башка елларга караганда бик авыр ел булды. Шуңа карамастан республикабыз матур иттереп үтәде аны. Быелгысы ел инде күпкә уңышлырак. Аның инде крем ягы 414 миллиард сум күләм тәшкил итәчәк. Бу саннарның үтәлеше астында бик зур эш ята дип саныйм инде мин, чөнки бу инде безнең ире һәм уртак һәм кече предприятиеләрнең вакытында матур иттереп эшләүләре һәм инде аның нәтиҗәсе булып тора вакытында салымнарның да кертүләре. Республиканың Яшьләр эшләре министрлыгы каршындагы иҗтимагый совет утырышында Татарстанның яшьләр сәясәтенең киләчәге турында фикер алыштылар. Көн тәртибендә татарстанлылар үзләре сайлый алган министрлыкның максатларын һәм бурычларын раслау мәсьәләсе. Бөтен халык тавыш бирүендә яшьләрнең укудан буш вакытларында эшкә урнашуын тәэмин итү бурычы тора. Мөһим мәсьәләләр арасында яшүсмерләрне социальләштерү, тормышта үз урыннарын табарга яшь гаиләләргә ярдәм итү. Интернет челтәрендә яшьләр арасында деструктив күренешләрне профилактикау мәсьәләләре. Яшьләргә психологик ярдәм күрсәтүгә дә аерым игътибар бирелә. Бүген ковидтан прививка ясату мобиль пунктларының эш режимы үзгәрде. Җиңү проспектындагы сәүдә үзәге янында тәүлек буе эшләгән пункт хәзер иртәнге сәгать 8-дән кичке 8-гә кадәр эшли. Ямашев урамындагы сәүдә үзәгендәге пункт янында да шундый ук режим кертелде. Тик анда кабат прививка ясатучылар гына кабул ителә. Күп кенә мобиль пунктлар эшләүдән тукталды. Аларның исемлеген экранда күрәсез. Мәдәни үзәкләрдә урнашкан 2 пунктта эшләүдән туктады. Мәскәү мәдәният үзәгендәге пункт сәгать 9-дан кичке 7-гә кадәр эшли. Игътибарлы булыгыз. Татарстандагы күп функцияле үзәктә беренче криптокабина барлыкка килде. Ул башкалабызның Мәскәү районында урнашты. Биредә берничә минутта чит ил паспортын ясатырга мөмкин. Криптокабина кече бүлмәгә охшаган, ул миграция хезмәткәрләрен алыштыра. Паспорт ясату өчен Эчке эшләр министрлыгына да барырга кирәкми. Клиентлар шунда ук биометрик мәгълүматларын күрсәтә, паспорт өчен фотосурәткә төшә ала. Кабинада күчерелгән документлар автомат рәвештә Эчке эшләр министрлыгына җибәрелә. Чит ил паспортын ясатырга теләүченең янында Россия гражданы паспорты булуы, дәүләт пошлинасын түләүе шарт. Яшәү урыннары буенча республикада теркәлгән кешеләргә чит ил паспортлары 1 айдан соң әзер була. Шундый кабиналар Татарстанның тагын 8 районында барлыкка киләчәк. Казан нефть химиясе көллиятенең 60 еллыгына багышланган тантанага хезмәт геройлары, ветераннар, төрле елларда укыткан мөгаллимнәр, хәзерге студентлар җыйналды. Кичәнең күркәм мизгелләре Фәнис Мөхәммәтов репортажында. Татарстан нефть химия сәнәгате үсеше буенча илнең алдынгы төбәге. Киләчәктә цифрлаштыру, алдынгы технологияләрне кулланышка кыю кертеп, тармакны тагын да үстерү булачак яшь белгечләргә дә зур җаваплылык исти. Мондый белгечләрне Казандагы Владимир Лушников исемендәге нефть һәм химия көллиятендә әзерлиләр. 2021 год знаменателен красивым, светлым юбилеем. Казанскому нефтехимическому колледжу имени Владимира Петровича Лушникова 60 лет. Казан химия заводы базасында ачылган училище 60 ел дәвамында 16 меңнән артык югары квалификацияле белгеч әзерләп чыгарды. Үз эшләренең чын осталары булып җитешкән белгечләрне илебезнең төрле төбәкләрендә очратырга мөмкин. Алар һөнәр осталыгына багышланган күп кенә конкурсларда да җиңде. Külliyetimizde tatar tiline irtibar bek zor. Hatta derske çakırışı ızmanıklar da 2 tilde yangırı. Devlet tilleri bulan 2 tillilik külliyetimizde bütün yaklap saklana. Hem Respublika küleminde vargan büyük yarışlarda okuşçularımız bir dilep katnaşarlar. Hem yukarı neticelerge erişerler.
Хәзерге көндә күллият нык үскән, заман таләпләренә туры килгән, төпле белем бирү өчен барлык шартлар тудырылган уку йорты. Күллиятның техник базасы елдан-ел ныгый, лабораторияләр, яңа җиһазлар, җайланмалар белән байый. Хотелось бы всем сотрудникам, педагогическому коллективу, Күллиятның барлык хезмәткәрләренә, остазларга, педагогика коллективына уңышлар телим. Шулай дәвам итсен. Киләсе түгәрәк даталарында бергәләп биләп үтәргә насыйп булсын. Фарис Мөхәммәтов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Шүпрәле районының Иске Шаймырза авылы милләтебезгә күп күренекле шәхесләр үстерүдән тыш, халкының озын гомерле булуы белән дә дан тота. Шушы көннәрдә үз бәхетен туган авылында тапкан, гомер буе шунда гомер иткән Суфия Бахауddиновага 95 яшь тулды. Юбилей уңаеннан хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина видеоязмасы. Әнә шулай чәчәкләр тотып, районның мөхтәрәм кешеләрен бәйрәм уңаеннан котлау күркәм гадәткә әверелгән. Хәзер балалары ярдәменә мохтаҗ булса да, сынатмый Суфия әби. Дәһшәтле сугыш вакытында Казан ныгытмасын төзүдә катнаша. Аннан гомере буе авылда күмәк хуҗалыкта эшли. Бәхетле юбилярның 5 баласы, 7 оныгы һәм 12 оныкчыгы бар. Шүпрәле районы башлыгы Марат Гафаров туган көне белән котлап, иң изге теләкләрен җиткерде. Алай гына да түгел, Россия президенты котлавында тапшырды. Россия президенты Владимир Путиннан да бар. Тәбрикләүләр. Сезне 95 яшыгыз белән котлый, сезгә шулай ук исәнлек, саулык һәм киләчәктә тагын да матур итеп яшәргә телим. Санкт-Петербург шәһәренең Дәүләт академик капелласы дөнья күләм танылган сәнгать яткәре. Бүген әнә шул дәрәҗәле капелла сәхнәсендә милләттәшебез Сәйдә Мөхәммәтҗанова чыгыш ясый. Санкт-Петербургтагы Татарстанның даими вәкиллеге һәм җирле татар җәмгыяте ярдәме белән оештырылган концертта Татарстанның күренекле музыкантлары да катнаша. Этносфера шәрек көнбатыш дип аталган программаны Сәйдә Мөхәммәтҗанова әле беренче тапкыр гына тәкъдим итә. Концертында сез рус, гарәп, төрек һәм инде әлбәттә татар халык җырларын да ишетә алырсыз. Габдулла Тукай әдәби музейында сүздән образга дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Аның үзенчәлеге шунда, биредә Казанның 7нче балалар сәнгать мәктәбен тәмамлаучыларның һәм укучыларның иҗаты тәкъдим ителгән. Эшләр Тукай әсәрләре, татар әдәбияты һәм сәнгате буенча эшләнгән. Күргәзмәгә музей билетлары һәм Пушкин картасы буенча кереп була. Тукай музейында ачыла торган күргәзмә бик тә үзенчәлекле. Чөнки моңа кадәр инде безнең күргәзмәләр залларында бик тә билгеле татар рәссамнарының эшләре куелган булса, бүген күргәзмәдә әле яңа гына үзләренең әсәрләрен иҗат итә башлаган балаларның эшләре. Казан шәһәренең 7нче сәнгать мәктәбе ул иң яшь сәнгать мәктәпләреннән берсе санала. Татар әдәбиятын ничек кызыклы укытырга, татар теле укытучыларына ничек һөнәрдән сүрелмәскә. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Казанның 11 лицейында татар теле укытучылары өчен йомгаклау семинары узды. Укытучылар үз эшләрендә укытуның яңа формаларын, дәресләрдә уен, аудио, видео материаллар һәм төрле ысуллар куллану тәҗрибәләре белән уртаклашты. 11 лицейы килгән кунакларга татар теле дәресләре өчен уеннар турында ярдәмлек әзерләгән. Бер укытучыдан мәсәлән bütün сөйләгәннәренең 100% булмаса да 20%-ында нәрсәдер тапсалар, укытучылар бу инде барыбер да ниндидер казаныш дип уйлыйм. Чөнки әлбәттә барысы да тәҗрибәле укытучылар бик күп еллар эшләгән, шуңа инде күп усулларын алар үз практикаларында кулланганнардыр әлбәттә. Ләкин барыбер да һәрбер чыгышта, чөнки монда инглиз методикасы да, япон методикасы, психолог хәзер менә бүгенге безнең сөйләшүдә бар. Һәрбер очрашуны ничектер менә кызыклы контент белән байтырга тырыштык. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар хезмәте сезнең белән бу атнага саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.